Hey, what's up guys? Hi everybody. We're gonna show you our next show today and we're gonna have a lot of fun and something else. So Болды, Рамил, болды, сен нишлейсің? Біздің бүгін яшьләр тукталышы тапшыруы татар яшьләре көннәренә багышланган. Ә син инглиз телендә сөйләшәсең. Мин сине аңламыйм. Зөһрә, безнең бит хәзер 21-нче гасыр тышта. Хәзер беләсеңме, 5 яшьлек балалар да инглизчә белә. Белә, ансы белән килешәм, ләкин бүтән кеше дә бит аңламаска мөмкин. Нәрсә хәзер аңламаган кешегә безнең яшьләр тукталышы карамаска дигәнмени? Юк, инде без шуның өчен икәү бит монда. Менә мин инглизчә барсам, ул да синдә инглизчә барырга дигән сүз түгел. Син татарча алып бар. Кызыграк була бит. Ярар, килешәм монсы белән. Әйдә алайса, башлыйк. Эфирдә яшьләр тукталышы дуслар, һәм без бүген татар яшьләре көннәре турында сөйләшәбез. Yes, stop is on air. Сәлам. Hi. Менә дустым, шулай итеп мин үземнең инглиз телен камил белүемне күрсәтмәкче идем, тагын чыкмады инде. Ярый инде, Рамил. Нигә борчыласың? Безнең дуслар булайдан синең уңган, булган, бар яктан килгән икән, талантлы икәнеңне бик яхшы беләләр. Ярар, шулай дип ышанып калабыз инде, дустым. Әлбәттә. Менә мине бер сорау борчый. Без синең белән инде хайран күптән аралашабыз. Безнең белән син бик матур, саф татар телендә сөйләшәсең. Бу бик хуп күренеш. Ә менә дусларың белән, туганнарың белән, үз гаиләңдә син нинди телдә сөйләшәсең? Менә Зөһрә, беләсеңме, чынын гына әйткәндә, дусларым белән һәм инде гаиләмдә мин татарча сөйләшергә тырышам. Чөнки татар теле ул бит минем туган телем һәм инде моның бер нәрсәсе дә юк. Татар телен камил белү ул тиеш нәрсә. Һәм инде миңа калса бу тәрбиядән тора. Һәм инде балаңны яшь вакыттан ничек тәрбиялисең, ул үскәч тә үзен шулай тотачак. Син бик матур сөйлисең, һәм миңа калса балага туган телгә карата мәхәббәтне нәкъ менә син әйтмешли сабый вакытта ук сеңдерергә кирәк. Кичкенә баланың менә урамда йөргәндә, "Әтием, зинһар өчен миңа менә моны бир әле" дип сораулары бит шундый күңелле, шундый карыйсы гына килеп тора шул балага. Һәм инде шулай итеп балалар үсә тора бит, һәм яшүсмерләргә әйләнә. Менә безнең татар яшьләре дә шундый актив, шуны мин аларның арасында йөрим, менә аларны күрәм һәм инде алар өчен шундый шатланам, шундый сукланам аларга. Күпме мәҗлесләр, күпме җыеннар, күпме бәйгеләр, күпме иҗат өлкәсендә уңышларга ирешәләр алар. Бигрәк булганнар да. Субханалла, инде алар белән горурланам мөмкин түгел. Чыннан да, Зөһрә, син сиздеңме безнең монда нинди диалог барганын? Безгә Әйбе белән бабай кебек бисең. Без монда ишек алдында скамьяга утырып, үзебезнең көнбагышыбызны ашап, татар яшьләрен сөйләшеп утырырга гына калдык. Күрше күләннәрне тикшерә. Әйдә, тизрәк киләсе сюжетта күршәбез. Тизрәк. Татар бәхете өчен мин җан атамын. Татар бит мин, үзем дә чын татармын. Милләтебезнең барлык ышанычы, өмете, Тукайлар рухы сүнмәгән яшьләрдә. Күк пәрдәсе болытлардан ачылып, яңа көн туды. Шәһәр кабаттан елга ташкымы кебек кешеләр шалкымына, кошларның тавышына, фонтаннар шилтерәүенә күмелде. Әнә, ераклардан бер төркем яшьләр атлый. Көлешә, уйнаша, аралаша инде чык белән бергә уянган чәчәкләр басуы диярсең. Бер төркем татар яшьләре. Татар яшьләре көннәренә җыелган яшьләрнең бөтен гаме, милләт, халык турында уйлау. Алар шушы гамнән рухлана, илһамлана. Татар яшьләре Казанга күчтәнәш белән килгән. Хәзер алар Казан халкын шаккатырачаклар. Беләсезме ничек? Безнеңчә татарча флешмоб белән.
gençlerin 24. mertebe bu forumu uza, festivali uza. Şu kadar şatlanıp, süyünüp, bütün halk bunu kararga çıktı, jığıştılar. Biz bunların yaşlarımızın, bütün Rusya'da jığılgan yaşlarımızın kubisi bilen min söyleştim, fikirleştik. Bütün zirde de bizim halkımızın, donlu hem şanlı halkımızın bir güzel vazifasını başkarışı yaşlarımız kelgen eken. İnşallah bizim büyük Tatar halkımız her yaktan, ona yaktan ölgü hem örnek bulacak inşallah. Gençlerin için bu kayılarım işini yaratan. Tatar halkı özünün ayıqlığı bilen, özünün nişik tutunaqlığı bilen, yardımçılığı bilen bütün milletler arasında ayrılıp dura. Min alarını tegib özü bizni maqtau deb aytmayım. Şundan turmuş ko'rsatdi şulay bit. Şunlap da mana bu uchrashuv bizning ko'p miyashlarning indalarning munda kelib olar tilga öğrenüge bulsunma, özara aralaşuğa öğrenüge bulsunma, türlü şoralar uyuşturuğa bulsunma, bütünüsü dünya halkının, bütün milletlerinin dostluğuna ilti yönelişinde zor iş alып barla. Флешмоб түгәрәген кыздырып алгач, алар Гаескар Камал театрында спектакль карарга чыктылар. Карагызсың, бу шибәр татар егет-кызларының башларында милли рәсемнәр төшерелгән түбәтәйләр, күлмәкләр, сөйнечле хәл безнең милләтебез өчен. Үзара аралашулары фоторәсемнәргә төшүләрен бер нәрсәдә алыштыра алмый. Булар сагынып искә алырлык мизгелләр. Бик кызык булды. Шунысы белән гомумән белми торган кайбер җегетләр, кызлар да хәтта шуның хәрәкәтегә хәрәкәтләнеп бийләр. Менә хәзер хәтта яңадан видеоларны карап утырабыз. Иң артка пусканнар. Әмма дә ләкин бийләр шуңа күрә без бик шатбыз. Әгәр дә алга таба да менә шулай үзебезнең Камал театрыбыз каршындагы мәйданда күбрәк татар биюләре, татар җырлары яңгыраса. Бу яшьләр белән соклану хисләрен Найла Пагараева да яшереп кала алмады. Менә кай вакытта без бит яшьләрне сүгәбез. О, яшьләр шундыйлар, без шундый идек заманында. Хәзер яшьләр кыю. Безнең заман түгел. Алар барысына да мәгълүматлы, алар милләт өчен янып киеп йөриләр яшьләр. Алар үзләренең татар икәнлеген менә бүген театрга килеп яңадан иналырлар алар. Милләтебезнең бриллиант кошлары бит ул, безнең татар яшьләре. Күңел белән сөям, бәхтең татарның, күрергә җаннарны вакытың татарның. Татар яшьләре көннәре гомерлек булсын, бер кашанда бетмәсен, шәшәк атсын. Рамин, әйтәле, менә ни өчен син шулай кылынасың? Мин аңламыйм. Зөһрә, ничек инде ни өчен булса? Син менә әйтәле миңа, менә мин бит татар егетеме? Татар егете. Син менә әйтәле миңа, татар егете менә гомумән нинди була? Уңган, акыллы, булган. Менә шул, менә булган. Күрәсең, менә син булган дисең, әйме, минем дә үземне менә тамашачыларыбызга үземне булган итеп күрсәтәсем килә. Син мине гел менә ярдәм итмисең миңа, гел көлкегә калдырасың. Әзгенә булса да миңа булыш инде бүген булса да рольгә кереп миңа мине макталы. Ярый, Рамил, тынычлан. Тик беләсең, бер кичкенә генә шундый күңелсезлек бар. Инде күңелсезлеген тагын, синдә гел күңелсезлекләр инде. Безнең камера кабынган икән инде, һәм дуслар барысында ишетте. Зөһрә, син миңа шуны әйтә алмадыңмы инде? Менә тагын Йо, Рамил, мин аның үземдә әле генә белдем бит. Тагын син мине көлкегә калдырдың. Дуслар, әйдә тизрәк киләсе сюжетка күчәбез. Әйдә, күчәбез. Без яшьләр, бездә дәрт, энергия, кан һәм шәйнек кайнап тора. Без һәр чак биеккә, яңа үрләр, белем яуларга омтылабыз. Безне гел тыялар. Тегене эшләмә, моны эшләмә. Бу һәм бу сиңа килешми имеш.
Юк инде. Без яшьләр һәм без нәрсә телибез, шуны эшләячәкбез. Шулай бит, дуслар? Сизәм, ялкынны әйе дигән җавабыгыз килеп иреште. Әле дә ярый безне һәр чак үз итүче Идел яшьләр үзәге бар. Татар яшьләре көнендә алар менә дигән итеп уздырды. Оештыру комитеты составында мастер-класслар алып баручы махсус чакырылган кунаклар бар. Быел 8 юнәлештәге мастер-класс эшли. Татар теле, тарих, дин, кул эшләре, журналистика, татар иҗтимагый оешмаларын ничек барлыкка китерергә, бию, вокал. Шуңа күрә алар белән көн саен шөгыльләнәләр. Кичә генә Миңгол абыйлары белән, Миңгол Галиев белән төнге саат 12-гә хәтле җырлап чыктылар инде. Шуңа күрә ул безнең елдагы практика. Biz onlardan bir qaşıda tayып olmayacakбыз, чөнки менә шундый үзләреннән олырак булган буын белән аралашу беренчедән яшьләргә бик күп нәрсә бирә, икенчедән олы яшьләр бирдән үзләре дә без моны ничектер теге яшәреп киткән кебек булабыз диләр. Шуңа күрә без ел саен аларны чакырабыз. Мастер-класслар күпмедер дәрәҗәдә үзгәрергә мөмкин, әмма дә ләкин алар елдан елга менә шуны күчеп бара торганнар инде күбесенчә. Лейсан Сафина безнең яшьләр онлайн тапшыруының да кунагы булды. Анда да яшьләргә кагылышлы темаларны яктыртып, рәхәтләнеп яшьләр белән аралашып утырды. Олылардан айырмалы буларак, яшьләр теге яки бу фикергә кулак салырга сәләтле әле. Ә менә олылар, алар безне бары тик технология белән бәйле мәсьәләдә генә тыңлый шул. Йомырка тавыкны өйрәтмиделәр. Ничек инде өйрәтмәсен? Йомырка ярдәмендә тавык мустакыйлыкка һәм яратырга өйрәнә. Алайса үзе өчен генә яшәп көн уздыра бит ул. Юк инде, башка җан турында да кайгыртырга кирәк. Эй, ярар. Аталар һәм балалар темасын кузгатып тормыйк, чөнки ул мәңгелек бәхәс. Ләкин безнең бунга акыл һәм тәрбия бирүләре өчен без аларга мәңге рәхмәтле. Үз гаиләм бар инде, тагын бу зур гаилә була. Миңа ошый бала, минем өчен балалар инде алар бик кичкенә булмасалар дагын, алар белән кызык, алар кызыксыналар, сорыйлар. Әле без бүген менә изү ясыйбыз. Ә инде башка көннәрне без стилистика турында сөйләшәбез. Алар өйрәнәләр, ничек матур итеп киенергә, нәрсә булырга тиеш. Һәрбер кызның гардеробында дип әйтик. Мастер-класслар ярдәмендә яшьләр кул эшенә, журналистикага, татар теле белән тарихына, биергә һәм хәтта җырларга да өйрәнде. Менә бит, берничә сәгать эчендә әллә нәрсәгә дә өйрәнеп була икән. Birinci раз келдем bu татар көннәренә, bu мен келдем bu курсларга, мен җырлый белмим. Вот, аю басты калагама. И мен җырлый белмим. И әттеләр кем җырлый белми, ул монда өйрәнә. Вот. Бик яхшы курслар, бик әйбәт. Монда мен өйрәнәм гүрләп яшәргә, монда минем күңелем ачыла. Вот, монда мен күп нәрсә өйрәнәм, үз теленне биергә, җырларга тигән күп, үз динне беләм. Вот, азак белемне белеп менән киттем үземнең туган якларына, янда бүтән яшәргә, өйрәтергә тырышам. Тоже то, что үз теленне белергә, биергә, җырларга, ул әйбәт. То есть алар эшләгәннәр безнең әти-әниләр, и вот безгә дә тоже шулай белергә кирәк, тырышырга. Яшь чак, юләр чак диләр. Ә мин моның белән килешмим. Яшь чак, акыллы чак ул. Чөнки бар яшьләр генә кыска вакыт эчендә булмаслыкны эшләргә сәләтле. Сессияне генә искә төшерик. Бер төн эчендә ярты еллык мәгълүматны өйрән инде сине. Шуңа күрә яшәсен яшьләр, яшәсен татар яшьләре. Берни өмет итми, язмыш белән күптән килеште. Хәти
Менә шулай итеп егетләр турында сөйләшеп алдык, һәм инде Зөһрә хәзер сезнең чират. Сезне беләсеңме, кызлар чираты. Сезне мине мактадык, хәзер сезне мактарга кирәк. Сине мактарга кирәк, Зөһрә. Ничек син мине мактыйсың? Дуслар, беләсезме, менә Зөһрә турында әйткәндә, ул үзе бик булган, бик уңган татар кызы, һәм инде үзе сөйкемле, үзе чибәр, үзе ашарга тәмле пешерә, үзе уңган якларын менә җитте. Юк, Зөһрә, чыннан да менә синең уңган якларыңны менә шутлый башласаң, әймен, хәзер тапшыруыбыз менә булай иттереп үтеп китәчәк. Тапшыруыбызның вакыты да җитми, һәм инде син, Зөһрә, чын татар кызы исеменә лаек. Анысы шаярып түгел. Рамил, рәхмәт инде бик зур. Ләкин беләсеңме, безнең бит татар кызлары, минем кебек, миннән күпкә яхшы татар кызлары күп. Һәм аларның иңнәре нәкъ менә татар яшьләре көннәрендә чыгыш ясады. Һәм кызлар турында сюжет карыйсы киләме? Әйдә алайса, күчәбез. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре спорт министрлыгы Татар федераль милли мәдәни автономиясе дәүләт оешмасы Идел яшьләр үзәге. Татар яшьләре көннәренә соңгы 24 ел дәвамында милләттәшләребезгә үзара тәҗрибә уртаклашу өчен мәйдан оештырыла. Делегатлар әзер программалар алып килә һәм аларны башкалар алдында тәкъдим итә. Татар яшьләре көннәре Татарстан Республикасы спорт һәм яшьләр эшләре министры Рафис Борханов хәйр фатихасы белән башланып китте. Бу безнең бер атналык эшебездә барыбызга да уңышлар телим. Шулай ук сүзен дәвам итеп, чит төбәкләрдә яшәп, татар милләтенә зур хезмәт көткән яшьләребезне рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Яңа кешеләр белән танышырга, аралашырга килдем, яңа эмоциялар алырга. Ул дөнья. Бер үзенчәлекле, кечкенә, ул дөнья. Хәерле теләкләрдән соң Идел яшьләр үзәгенә 15 яшь, татар яшьләре көннәренә 24 яшь тулу уңайыннан әзерләнгән татлы тоттан авыз итү тантанасында булды. Тәмләп шәйләп алгач, яшьләребез җырлап биеп күңел кырдылар. Идел яшьләр үзәге ул татар балаларының һәм татар яшьләренең тормышында иң зур роль уйный торган оешма. Бүген безгә 15 яшь. Һәм алдагы көннәрдә дә Идел яшьләр үзәге шулай ук актив максатларына ирешә торган оешма булып калачакты. Идел яшьләр үзәгендә 4 кенә кеше эшләсә дә, аларның хезмәте кайдадыр кыю төбендә килеп ятмый, чишмәдәй кайнап тора. Җитәкчеләре Ләйсән Сафина канаты астында елына күпме проектлар тормышка ашырыла. Бармак белән генә санап бетерәм диме. Аларда милләтебездәге элек-электән хас хезмәт сөйчәнлек, тырышлык, чисталык, намуслык хөкем сөрә. Идел яшьләр үзәге шулай ук 15 яшькә түгел, әле үзенең зур юбилейлар үткәрсен. Әлбәттә, иң мөһиме безгә менә монда җыелган кешеләр, аларны оештырган кешеләре, алар исән-сау булсыннар. Инде алар исән-сау булганда, ул үзләренең балаларын Идел үзәген ташламаслар. Ул бала ятим булмас, шуңа күрә ул бала озын гомерле булыр, шуңа күрә аның баланың әле тагында кичерәкләре булыр, үсер, яшьләр артыр, шуңа күрә бу безнең инде милләтнең үсеше диергә кирәк. Чөнки 15 ел булган эшнең дәвамы һичшиксез күп еллар, 115 елда булыр Алла теләсә. Әйе, тел буынсыз, ничек сөйләшүеңә карап, сине үз итәләр, киредә кагалар. Телеңдә уй чагыла дип уйлыйлар. Уйның төпсез икәнлеген һәркем белә. Шулай булгач, уй өчен телне гаеплибез булып чыга. Әлеге яшьләр белән аралашкач күренә, тырыша бит алар татарча сөйләшергә. Мин монда күңелдән үсәм, минем монда күңел елмая, күңел асылып китә дигән кебек. Вот. Мин монда гелдә елмаям, бием, җырлаем. Ну, как урысча сүзләр духовно восприниматься итәм. Вот. Азак күзем өлкәенә кайтып, анда бөтен яшәргә таратырга тырышам.
Син кайдан дип сорасагыз, Алсу таңнар ягыннан, урманлы, инеш борынлы, зур дини саулыннан. Самар өлкәсендә инде шуны әйтәсем килә, бик нык итеп, зур квалификациялы укытучылар яктылык мәктәбендә эшләп килә. Яктылык мәктәбе татар телен баету өстендә эшли бик нык итеп, һәм анда ул мәктәпкә йөрергә теләүчеләр саны көннән-көн арта бара, һәм ата-ана анда бала тугачтан ук инде чиратка баса шул мәктәпкә керер өчен. Бу 24-нче татар эшләр көннәре һәм мин 24-нче тапкыр алар белән очрашам гына түгел, инде күп еллар шушы чараны гамәлгә куючыларның беренче булып торабыз. Иң беренче эшләр көннәрендә без оештырдык, менә каршыдагы Идел буенда урнашкан яшьләр лагерында. Шуңа күрә бу бик әһәмиятле чара. Аны без бер вакытта да туктатмадык. Нинди генә авыр чорлар булмасын, 90-нчы елларда нык авыр булды уздырырга, акча таба алмыйча, ләкин барыбер аны үткәрдек. Иделнең 15 еллыгына һәм һәр берсенә оргкомитетына шундый рәсемнәр бу Ләйсән без шулай күрәбез, ул бер чирмаеп тора. Хезмәтнең тире ачы, җимеше татлы дип әйтүләре юкка гына түгелдер. Һәр буын үз шәхсләрен тудырырга тиеш. Шәхсләрсез җәмгыять, төссез җәмгыять. Булатка Ләйсән бирер һәм Айсылуга да шулай кечкенә генә бүләкләр бездән. Менә шушы Идел үзәгендә белем алалар. Яхшы итеп җырларга биергә өйрәнәләр һәм шушы бер атна эчендә татар булып кайтып китәләр һәм алар үзләренең төбәкләрендә яшьләр лидер булып китәләр. Бик шатлыклы бер нәрсә булды. Кул күтәрделәр. Кемнәр татарча белмиде менә бүген, әйме. Татарча белмәүчеләр һәм аңламаучылар икән. Аллага шөкер. Мин әйтәм, без нәтиҗәле эшлибез димәк. Киләчәк тамырлар үзләренең тамырларын белергә тиешләр. Башкача булганда, җәмгыятьне маңкортлар үз тарихын белергә теләмәгән, бер көн белән генә яшәгән нәселсез адәмнәр явыз саранча булаты шикелле басып китәчәк. Иманым камил, Идел яшьләр үзәге моңа юл куймас. Безне тормыш мәгънәсезлекләре, каршылыклары сындырмасын, милләт киләчәге өчен көрәш юлыннан алып ташламасын иде. Мәңге яшь булып кал татар яшьләре көннәре. Кара Зөһрә, бу татар яшьләре көннәре име бигрәк күңелле узган, җырлаганнар, биегәннәр. Флешмоб үзен итәрә. Алиэстер Камал театры каршында рәхәтләнеп, бөтен халыкны дер селкетеп биеделәр. Искиткеч вакыйга булды бу. Чынлап бик үстеге ничек дип әйтим, зур масштаблы булган бу. Һәм инде без дә синең белән алардан кылышмадык бит. Бер дә кылышмадык. Бүгенге тапшыруда без моны исбатладык миңа калса. Шулай бит? Һәм инде миңа калса син бу тапшыруны кат-кат карарсың инде. Әлбәттә, бигрәк тә синең мине мактаган эшен кат-кат әллә ничә тапкыр карап чыгачакмы. Һәм моны без ТНВ сайтына кирип карый алабыз. Достлар, белмәгәннәр өчен әйтәбез. ТНВ сайтында видео архивка керәсез дә яшьләр тукталышына басасыз һәм анда безнең барлык чарышлар да бар. Барысында карарга була. Һәм инде әлбәттә контактта безнең ВКонтакте сайтында безнең үзебезнең рәсми битебез бар. Син инде анда да кире аласың һәм шулай ук безгә үзеңнең тәкъдимнәреңне язып җибәрә аласың. Фотосурәтләреңне җибәрсәң дә була. Безнең белән дә аралаша аласың шулай ук. Без бик ачык һәр вакыт сөйләшергә, аралашырга риза. Һәм инде шуның белән безгә саубуллашырга да вакыт җитте инде, дуслар. Ярты сәгать шунда уза да китә шул. Киләсе атнада без сезне тагын сәламләрбез. Бәлки Рүзәл белән гөләндәм, шулай. So guys, it's time to say goodbye to you. It was fun with you and our time is out. Рамин кебек киң куллы шәхес булыгыз, дуслар. Киләсе шашларга кадәр. Bye.